Biraz yalışkam. Şallılarga selam alaysa. Так. Ильнур, привет. Привет. Как дела у вас? У меня все хорошо. Я вот поехал в сторону Балтасей насчет концертов узнавать. Так, мен тоже декретта. Так. Уже ике караучы декретта, ике минем подписчигим бүгін әлі декретниклар күні шулай эфирні қарайлар. Мында 25 кіші. Кімдер нәрселер шұғылдар? Мына шуны миңа қызық болып кетті бұл. Мәселен, теге мен шәхси эшмәкәр булгач, минем теге тұрып эшкә барасы юк. Шуңа күрә мен кайтып киттем менә Арча Балташ якларына, үземнең шәхси эшләремне башкарырга. Мен инде әйтәм, бу вакытта карыйлар микән эфирны дим инде, үземчә уйлыйм. Менә декретта булучылар карый. Неужели мы до утра еще 22 киши дает декретта? Шуңа күрә языгыз. Хорошо, тоже дигән. Привет. Всем привет. Кемнәр килеп кушыла? Сәламнар, дуслар. Хәерле көннәр. Ничек хәлләрегез? Кемнәр нәрсәләр шөгыльләнә бүген? Бүген бит дүшәмбе, шуңа әйтәм, сез эштәме? Бәлки кемнәрдер отпусктадыр. Менә декрет ялында булучылар миңа ике подписчик язды. Без декретта дип. Обедтан соң эшкә токмаш кисәм сезне карап. Обедтан соң. Обедка хәтле пока ял итәсез. Мин тоже декретта. Ох ты. Менә декретниклар не китте, эфирга китте. Еще уже. Кемдә нәрсә белән шөгыльләнә? Дидегез, языгыз әле. Кемнәр карый менә бу вакытта мине? Сәлам Илмир янына җыйна. Минем Илмир янына җыйнасыңмы? Ел сәгать 2-ләргә дигәне. Ярар. Димәк, сез бүген ял итәсез. Илмира ханым булып чыга инде. Аны карыйм дигән. Так, получается, менә хәмендә бер ни ясарга кирәк инде, бер статистика булдырга кирәк. Дүшәмбе сәгать 10 тулганда мине теге эфирны, турдан-туры эфирны карый. Декретта утыручылар, монда инде пока күпчелек бу, язучылар арасында инде аны карыйм диюче бер подписчик булды. Кемнәр нәрсә белән шөгыльләнә соң бу вакытта? Кемнәр карый эфирнендә дә баш утырды, языгыз әле. Аралашык әле. Эш көне бит инде, дүшәмбе көне, шуңа әйтәм, караучы булыр микән дигәнем, шактый гына күзәтәләр бит әле. Төнге сменага эшкә обедтан соң дигәннәр. Так, димәк, төнге сменалар эшләүчеләр хәзерге мизгелдә эфирны карый икән име, шулай бит, шулай дип аңладым инде. Сез төнге сменага барасыз эшкә. Яхшы. Так, укып юлдан игътибарыңны киметмәм. Фирдус аби, сәлам. Юк, борчылма. Монда все нормально. Мен теге артык куып та бармыйм. Барда контрольдә. Гөлфинур ханым эштә утырам ди. Гөлфинур ханым, сез нинди эштә? Һәм менә шулай ирекле эфир карап утырырга мөмкинлек булган нинди эш ул? Һәм әйе диләр инде бу төнге сменада эшләүчеләр. Эштә утыручылар да бар икән әле бүгенге көндә. Караучылар арасында дип әйтергә кирәк инде менә бу эфирны күзәтүчеләр арасында. Так. Кемнәр карый бу эфирны? Язып җибәрегез, яме? Давай бу теманы әзрәк кузгатып алыйк әле. Менә декретта утыручылар булды монда, аны караучылар булды. Шулай ук икенче сменага эшкә барам диючеләр булды. Эштә утырам диючеләр булды. Менә эштә утыралар үзләре. Үзләре турыдан-туры эфирны күзәтәләр. Менә сорадым әле, нинди эш белән шөгыльләнәсез? Шулай эш вакытында да эфирны да күзәтеп барырга мөмкинлек булган эш. Кызык бит. Минем беләс килә, например. Мәсәлән, мин эшләгән эштә мин эфирда утыра алмыйм. Туй мәҗлесе алып барганда мин эфирда бөтенләй дә утыра алмыйм. Хәтта мин сторислар төшерергә дә онтам. Вакыт җитми кайбер нидә. Кайбер мәҗлестә. Менә иреклеш, Гөлфинур ханым. Ярар. Моны инде төпчелеп сорарга кирәк түгелдер. Димәк, сезнең эшегез бер үк вакытта эш белән дә шөгыльләнергә һәм бер үк вакытта Instagram шилтәрендә
prямой эфирларны күзәтергә дә мөмкинлек бирә торган эш. Пенсионерлар. Менә статистика бар, хөрмәтле дуслар, кемнәр әле килеп кушылган, аңлатып китәм. Иртәнге сәгать 10 тула, дүшәмбе иртәсе. Мен әйтәм, кемнәр карый икән бу вакытта эфирны? Югыйсә бит инде бу эш атнаның башы. Төп халык бит инде эштә булырга тиеш кебек. Монда менә аңлавымча хәзер эфирны караучылар арасында язучылар булды. Ул да булса декретта утыручылар, бәби онык караучылар, онык бәби түгел, онык караучылар, пенсионерлар, ирекле эштә эшләүчеләр, кибеттә эшлим сатып алучылар юк пока. Так, менә бит килеп кушылды тагын бер төркем подписчиклар, булар инде үз эшләрендә ниндидер бер пауза булган чагында эфир карыйлар, андый подписчиклар да бар икән. Статистика буенча тагын нинди подписчиклар арагызда бар. Нәрсә белән шөгыльләнәсез һәм бүгенге көндә теге менә туры эфирда иртәнге сәгать 10-да дүшәмбе көнне туры эфирны карарга мөмкинлек бирә торган нинди эш ул? Или нинди эш түгел ул? Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Бәлки шөгыльләнмисез. Эшсезлектән интегүчеләр, согласен, андый категорияда бар. Но сезгә тизрәк үз эшегезне табуыгызны теләп калам инде мин. Дальнобойщиклар. Но менә мин хәзер шулай ук юлда, дальнобойщиклар, сезгә юлларыгызда уңышлар телибез. Димәк, сез шулай ук юлда һәм күзәтәсез эфирны. Рәхмәт. Сезнең җырларыгызны яратып тыңлыйбыз. Кызым ярата сезнең җырларыгызны. Мең рәхмәт безнең иҗатыбыз белән кызыксынганыгыз өчен, безнең җырларны тыңлаганыгыз өчен. Димәк, безнең иҗатыбызга битараф булучылар бар дигән сүз. Безнең җырлар белән кызыксынучылар бар икән. Без моңа бик шат кына. Рәхмәт сезгә, чын күңелдән. Синең сөйләмең матур, тыңлыйсы килеп тора, ди Гөлфинур ханым әйтә. Гөлфинур ханым, бик рәхмәт. Матур фикерләрегезгә. Мин тырышам татар телендә сөйләшергә. Булдырылганча инде үзебезнең татар телен саклау эшендә мизерный эш алып барам дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә, нәрсәнедер булса үзгәртергә, ләкин нәрсәнедер булса саклап калырга телисез икән, иң беренче минемчә үзеңнән башларга кирәк. Һәм мин шушы эш белән әлегә шөгыльләнәм. Так, декретта утырабыз. Менә статистика буенча әле монда декретта утыручылар күбесенчә, язучылар арасында аны бөтенесе дә язмыйлар нишләптер. Шуңа статистика алып барам менә дүшәмбе иртәсендә. Казанда кайчан концерт була дигәндәр, Казанда концерт бәлки көзгә булыр, әлегә билгеле түгел. Статистика алып барам, кемнәр яңа гына килеп кушылган. Менә бу вакытта кемнәр карый бу эфирны? Менә декретта тоже дип язалар. Монда декретта утыручылар әлегә күпчелек статистика буенча. Мин сорадым менә дүшәмбе иртәсе, югыйсә бит инде эш атнасының башы, төп халык бит инде эштә булырга тиеш. Менә бу вакытта эфирны караучылар арасында нәрсә белән шөгыльләнүчеләр. Менә кемнәр карый бу эфирны? Шул кызык миңа. Менә монда күбесенчә декретта утыручылар, онык караучылар, пенсионерлар, ирекле эш белән шөгыльләнүчеләр, эшсез интегүчеләр, дальнобойщиклар килеп кушылды монда, кибеттә сатучы, хезмәтен башкаручылар да бар. Алар инде буш вакытында менә карыйлар, товар алырга кеше булмаган очракта. Саф татарча сөйләшүең өчен рәхмәт. Горурланырлык, Арча педкүллиятен бетермәгәнсеңдер. Арча педкүллиятен бетердем дип колхоз председательләре генә сөйләшә инде. Арча педагогик күллиятен тәмамладым. Менә хәзергесе мизгелдә шул якларга юл тотам, күллияткә кирип чыгарга исәбем, күптән анда кайтканым юк. Бер кирип чыгам әле бүген, директор белән дә күрешеп чыгасым бар иде. Шуңа күрә Арча педагогик күллияте минем тормышымда бик зур ис калдырган уку йортларының берсе. Бары син клибы бара хәзер мәйданнан. Бик шатман, Эльвира ханым. Безнең иҗатны күзәтәсез, рәхмәт сезгә чын күңелдән. Һәм безнең иҗатка булган игътибарыгыз сүрелмәсен иде, алга таба да сезне шулай сөендереп торган насыйп булсын яңа җырларыбыз һәм клипларыбыз белән. Без сезне бик яратабыз, бик матур җырлыйсыздыр инде, бераз гына хәреф хатасы киткән ахры сезнең Фәния ханым. Рәхмәт чын күңелдән матур теләкләрегезгә. Рәхмәт. Барабыз алга таба. Хәерле иртәләр. Мин тоже бала белән өйдә. Менә декретта утыручылар, әле язучылар арасында декретта утырабыз диючеләр статистика буенча күпчелекне алып баралар. Күпчелек статистик шкаланы дип әйтергә кирәк.
Шуңа күрә языгыз әле. Менә тагын да бер кабатланам. Дүшәмбе иртәсе эш атнасы башы. Мин инде бу вакытта эфирне караучы күп булса бер 10 кеше булыр дип уйлаганым. Менә бүгенге көндә, менә хәзерге мизгелдә 30га якын минем подписчикларым карап утыра бу эфирне. Кемнәр сез? Һәм нәрсә белән шөгыльләнәсез бүгенге көндә? Теге эштәме сез, шулай мөмкинлек бармы сезнең эфирда утырырга? Ялдамы сез, декреттәме? Менә декретта утырабыз диючеләр шактый, аны карыйбыз диючеләр бар, пенсионерлар бар, ирекле эштә эшләүчеләр бар. Так что көтәм сездән хәбәрләр. Декретта утыручылар күп әлбәттә, хөкүмәт акча биреп тора. Менә 3нче малаем белән карап утырам. Так. Алдагы балалар белән алай утырып булмаган иде. Менә бит. Субханаллах, гаиләгез ишле. Сезгә гаилә бәхете телим әлбәттә. Һәм әлбәттә безнең иҗатны күзәтеп, шәхсән менә минем шәхси битне күзәтеп барганыгыз өчен мең рәхмәт. Бу эфирне караганыгыз өчен. Чөтте юлда күрмәдем сине дигән Ринат, юлда күрмәдем дип, сез кайсы юлда һәм нинди юнәлеш буенча хәрәкәт итәсез? Шуңа күрә монда безнең күрешмәвебез бәлки аермачыктыр. Привет дигән резда, привет. Ринат, сәлам. Тагын бер кат көлеп җибәргән әле. Без декретта утыручылар җиңәбез. Но статистика буенча декретта утыручылар чыннан да әлегә җиңүне яулыйлар ахырсы. Статистика буенча декретта утыручылар күбрәк яза без декретта дип. Кемнәр карый бу эфирне дип соравым буенча инде. Рәхмәт. Менә декретта безнең эш ягында диләр. Монда нык күп язалар, декретта утыручы ханымнар, арчада җылы рәхәт, кайт рәхим ит дигәннәр. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә чакырып торуыгыз өчен, шундый матур фикерегез өчен. Декретта яхшы. Исәнмесез Ләйсәнәм? Камерлар күп юлда ашыкмыйча кайт. Юк, мин куып кайтмыйм иптәшләр. Мин скоростной режимны урысча әйткәндә инде саклыйм. Бердә борчылмагыз. Һәм тулысын белән идарә итәм машина белән, так что борчылмагыз. Ягъни минем телефоным урнаштырылган стойкада, мин отвлекаться итмим урысча әйткәндә инде. Рәхмәт, Рафил. Амин. Үзегезгә дә иҗади уңышлар. Рәхмәт сезгә, Миләүшә ханым, матур теләкләрегез өчен. Арчадан Казанга хәрәкәт итә торган юлның кайсы өлешендә икәнсез, Ринат? Мин әлегә Биектауга да җитмәдем. Нагорный. Бәлки без сезнең белән күрешкәндә булырга тиештер. Белмим. Ильяс Фархуллин. Ильяс, достым, сәлам. Менә талантлы гына баянчы егетебез безнең. Ильяс Фархуллин, теләче егете. Студентлар бу мизгелдә бәлки тәнәфис вакытыдыр, бәлки бары юктыр име. Менә студентлар да яза, студентлар да утыра бүгенге көндә, хәзерге мизгелдә эфирне карап, хәерле көннәр дигән. Ильяс, хәерле көннәр, достым, сиңа да рәхмәт язуың өчен. Сез кайсы яклардан дуслар дип сорый. Сабиров исемле бер подписчигым. Мөмкин кайсы яклардан икәнлегегезне шулай язып җибәрергә. Хәерле көннәр, декретка китүчеләр дә сезне бик яратып карый. Риммочка дигән аккаунттан язучы подписчигым, хәерле көннәр сезгә дә. Менә декретта утыручылар әлегә күпчелекне алып тора. Менә пенсионерлар да бар дигән фикерне язалар, Гөлүсә ханым. Пенсионерлар шулай ук яза. Әлегә икенче урында пенсионерлар дөресен әйткәндә. Теге статистик мәгълүматлар буенча инде миңа язучылар арасында дип әйтәм. Тизлек дигән инде күз тиеп киттеме? Әйе, мин инде теге параллельно юлны да күзәтәм, параллельно эфирны да укырга тырышам, сезгә җавап та бирергә тырышам. Әгәр дә ышкынып китсә, рус сүзләре гафу итә күрегез, ярыймы? Сезнең концертыгызга барабыз, Алла бирсә, декретта утырсак та тизрәк Казанда куегыз. Рәхмәт сезгә, чын күңелдән күзәтеп баруыгыз өчен безнең иҗатны. Казан шәһәрендә без быел менә бу еллыкта инде әйтик җәйгә чаклы көн алырга өлгермәдек филармония концертлар залында. Шуңа күрә әлегә концертыбыз юк Казан шәһәрендә. Бәлки күзгә таба без бер көн алырбыз. Алла бирсә һәм Казан шәһәрендә дә үзебезнең концертыбызны тәкъдим итәрбез сезгә дигән бик матур уйлар белән янып яшибез әлегә. Рәхмәт күзәтеп баруыгыз өчен. Кая юл тоттыгыз? Илмира Сылукая, исән сайрыгыз. Мин юлда, мин кайтып киттем әле Арча Балтачакларына, бераз гына үземнең шәхси эшләрем белән бу якларга юл тотам.
Илмира калды Казанда, аның шулай ук үзенең эшләре бар бүгенге көндә. Шуңа күрә әлегә ул минем янда түгел. Мин инде менә иртәнге сәгать 10 бер статистика булдырырга исәпләгән идем. Язучылар бар, шактый рәхмәт сезгә язуыгыз өчен. Менә бу вакытта кемнәр карый икән бу эфирны дип сорыйм инде мин. Әлегә статистика мәгълүматлары буенча җиңү яулап килә декретта утыручылар, шулай ук безнең пенсионерлар, ирекле эш белән шөгыльләнүчеләр, гадәти эштә буш вакытта караучылар, студентлар, тагын нинди хезмәт вәкилләре бар. Менә хәзерге мизгелдә бу эфирны карарга мөмкинлеге булган дип әйтик инде. 26-сы качан җитә инде, тизрәк концертка барасы килә. Илдарский сәлам, бу безнең шулай ук декреттагы ханым инде хәзер. Туй мәҗлесләрен бу яшьләрнең без алып барган идек Арча шәһәрендә. 26 февраль Арча шәһәрендә без үзебезнең концерт тамашабызны тәкъдим итәбез. Шуңа күрә кемнәр бу яклардан, кемнәрнең теләге тәкъдиме бар, концертларыбызга рәхим итегез. 26-сы без булабыз Арчада, 27-се Балтачта. Шуңа күрә бу яклар булса рәхим итегез. Концертларда күрешик Алла бирсә. Мин Арчадагы концертыгызга кызганыч бара алмыйм. Быел бала кичкенә әле, киләсе елга кадәр сабыр гына түзәсе кала. Латипо Милоша, кызганыч әлбәттә, безнең концертка килә алмауыгыз ярар, насип булсын. Концертларда күрешик. Гомумән күрешкән җирдә бер-беребез белән исәнләшеп, сәламләшеп йөрик инде. Уңышлар сезгә, матур гына иттереп үстерегез. Шушы бәләкәчне дип әйтик инде. Савхава директорлары, Савхава директорлары менә бу тоже статистикага тагын бер категория булып килеп керә инде. Эшсезлектән интегүчеләр дип язучы бар иде берәү. Шушы категориягә кертәрбез инде. Савхава директорлары карый, минем дә бала кичкенә, но шулай да алдык инде билет, шәт булыр дигән. Менә рәхмәт. Булдыра алсагыз, килә алсагыз бик шәп. Әлбәттә, кемнең теләге һәм мөмкинлеге бар инде. Монда теге әйтеп булмый, менә кичкенә бәбиләре булса да киләләр дип мин әйтеп әйтмим. Кемнең мөмкинлеге бар, килә. Шуңа күрә рәхим итегез, булдыра алганча килсәгез, без бик шат кына булырбыз. Рәхмәт иҗатыбызны карап баруыбызга. Но, хөрмәтле дуслар, мин инде хәзер телефон тотмый торган җиргәрәк югалырмын, чөнки юлдамын. Әгәр дә өзелеп китсәк, ачуланмагыз, ярыймы? Менә статистика әлегә мәгълүматлар буенча инде беренчелекне алып бара безнең декретта утыручылар. Шулай инде пенсионерлар белән Савхава директорлары әле бер тирәдәрәк. Ирекле эш белән шөгыльләнүчеләр бар, студентлар бар. Һәм төп эштә буш вакытта эфирны караучылар бар. Рәхмәт сезгә. Минекенә сайын өйгә кайтып йөрергә кирәк булачак дигән. Ярар, Милоша ханым, мин инде нитеп әйтмим, әйткәнемчә теге төртеп әйтмим бит. Һәркемнең үз мөмкинлеге, үз ихтыяры. Шуңа күрә, әгәр дә бу концертларда күрешә алмасак, алдагы концерт тамашаларда күрешергә безгә насип булсын дип телим. Әгәр дә югалып торсак, хәзер эфирдан теге мин үзем чыгып китмәсәм, тырышыгыз эфирда калырга, алга таба да сөйләшик. Просто хәмендә булып ала бер мизгел, телефон тотмый торган. Мин менә Биектауны чыгып киттем. Каменкага җиткәнче анда бераз гына хәзер телефонның элемтәдән югалып ала торган урны ни кызганыч нишләптер. Шуңа күрә хәбәрдә. Хәерле юллар дип язар Риздә. Риздә бик рәхмәт матур теләкләрегезгә. Чыннан да мин юлда исән сау гына йөреп кайтырга насип булсын. Кемнәр юлда хәзерге мизгелдә, сезгә шулай ук хәерле мин юллар. Соңрак булмаган шунда концертыгыз дип яза инде Милоша ханым. Милоша ханым нишатик шулайрак туры килде. Графиклар шулай туры килде. Шуңа күрә насыйбы. Без монда инде әйтә алмыйбыз. Привет диләр. Хәзер эфирдан әз генә югалып торам, дуслар. Чөнки телефон бик тотмый. Элемтә бераз гына начаррак. Но мин монда калам. Алла бирсә, яме борчылмасбыз. Әгәр өзелеп китмәсәм, мин монда булам. Хәзер менә буквально бер 3-4 минут монда элемтә югалып алачак. Урыны шундый. Так.
Резко кеміп кетті. Подписчиклар біздің. Кімдер әлді іштәмені таңлай, привет. Мен үзілмәскә тырышам. Мында біраз ғана әлімді нашаррақ болуы мүмкін. Шуңа күрә, үзілді ақырысы. Yok, келіп шығабыз қазір, все нормально. Всем привет, тағын бір қат, кімнер менің біле қалған. Қазір, әлімді оңайланып кетешек, чөнки мен енді телефонның тотмай тұрған орыннарын өтіп барам. Әліге менің білен қалған мұнда 10 подписчик, Аллаға шүкір, қая барасыз деп сұрайлар. 8, ярар, әлі келіп қошылырлар, Алла бірсі шылай бет. Қая барасыз деп сұрайлар. Мен юлда, мен Орша һәм Балташ якларына юл тоттым. Үземнең біраз ғана шәхси эшләрем белән шөгыльләнеп киләм ул якларда. Сез нәрсәләр эшлисез? Кемнәр карый менә бүгенгесе мизгелдә? Мин бу статистиканы әле алып барам. Менә дүшәмбе иртәсе сәгать 10, бәлки кем өчендер инде ул иртә түгел көндер. Кемнәр карый бу мизгелдә бу эфирны? Кайсы хезмәт вәкилләре нәрсә белән шөгыльләнүчеләр дип әйтик инде, туктап кала башлады инде. Юк, хәзер ачылып китә, борчылмагыз. Ничегрәк? Тотама. Мин эфирда булырга тиеш. Так. Сәлам бирәләр, минемчә тута торгандыр эфир. Сәлам дуслар, хәерле иртәләр, хәерле көннәр. Кемнәр карый бу вакытта эфирны? Дүшәмбе иртәсе, тагын да бер кабатланам. Төп халык инде бу вакытта эштәдер. Ләкин әле менә бу эфирны карарга вакыт табучылар да бар. Сез нинди хезмәт вәкилләре нәрсә белән шөгыльләнәсез һәм ничек бу вакытта эфирны карарга мөмкинлек табасыз? Кимедә шул туктады дигән. Гафу итегез, әлбәттә бу миннән генә тормый, өзелеп китте бераз гына эфир, чөнки мин юлда, монда телефон тотмый торган урын бар иде. Менә хәзер ялганып китте шикелле. Мин инде күрәм, җибәрәләр монда. Туктагач нормально инде все. Юк, мин туктамадым, нормально все. Мин юлда просто анда әйткәнемчә, илемдә югалып ала торган бер урын бар иде. Телефон тотмый торган. Сәламнар. Кемнәр яңадан яңа гына килеп кушыла? Мин инде кабаттан әйтәм, менә шундый бер статистика бара. Нинди хезмәт вәкилләре калый бүгенге көндә, менә нәрсә белән шөгыльләнәсез һәм кайдан вакыт табасыз? Эфирда утырган шабашниклар. Тагын бер категория килеп өстәлде дуслар, шабашниклар. Шабашниклар сез димәк әлегә эштә түгел. Шабашкада йөрүчеләр, димәк әле сезнең бу вакытта теге или отпускмы вакытлыча эш юк, шуңа күрә сез инде бу эфирны карарга мөмкинлек табасыз дигән фикер туа миндә. Әгәр дә ялгыштан төзәтегез. Юк, без менә эштә, менә түбәдә как раз кала явып ятабыз һәм турыда эфирда утырабыз дип бәлки язучылар да бардыр, әйме? Илдарская, мин беләм сине. Пенсиядә булучылар икенче урында әлегә бара. Беренче урында декретта утыручылар, икенче урында пенсионерлар, пенсияда булучылар, бала караучылар, оны караучылар бала дип кенә түгел. Оны караучылар, саф һава директорлары, ягъни мәсәлән, берни белән дә шөгыльләнмәүчеләр, ирекле эш белән шөгыльләнүчеләр биредә бар. Ирекле эш белән шөгыльләнүче бу шушы шабашлыклар бәлки кирәктер инде бу төркемгә, бу категориягә шулай бит имә. Студентлар бар безнең һәм бар безнең төп эштә эшләүчеләр, ләкин менә буш аралыкта вакыт табучылар, әйтик менә мәсәлән кибетчеләр. Аларның әлегә халык юк кибеттә һәм шушы вакытталар эфир карарга өлгерәләр. Сорауларыгызны шулай яңгырата аласыз, сорауларыгызны яза аласыз, мин һәрбер сорауга да җавап бирергә тырышырмын. Миңа монда килгән күренгән сорауларга инде. Шуңа күрә әйдә аралашып. Мин әлегә юлда әйткәнемчә инде, кемнәр белми, мин кайтып барам Орша, Балташ якларына. Бәлки Орша, Балташ тирәсендә яшәүчеләр булса, алар өчен шулай бер мәгълүмат. 26 февральдә без Орша мәдәният йортында, 27
февральдә Балтач мәдәният йортында концертыбызны тәкъдим итәбез. Шуңа күрә якын тирәдә булучылар, концертларга теләк белдерүчеләр рәхим итегез. Казаннан кайттым кичә, искиткеч матур кояшлы көн. Әйе, кичә көн матур кояшлы иде. Бүген менә бераз гына кояш юк, ләкин шулай да бүгенге һава торышын мин инде начар дип әйтә алмыйм. Шул чаклы минем күңелгә ошый торган һава торышы бүген, артык суык та түгел, артык җылы да түгел дигәндәй, рәхәт кенә, матур гына. Сезнең өчен һәрвакыт табып була дигән. Ой, рәхмәт. Менә бит. Хәтта мин инде сорамыйм сезнең инде хезмәт вәкиле дип, сезнең өчен табып була вакытны диючеләр, булар инде аерым бер категория, булар инде димәк безнең иҗатка, безнең шәхесебезгә карата битараф булмаган тамашачылар, подписчиклар дип аңлыйм. Рәхмәт. Исәнмесез, хәлләрегез ничек, хәерле юллар, исән сау йөреп кайтыгыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт шул күңелдән матур теләкләрегез өчен. Исән булыйк һәммә барчабызда. Кемнәр юлларда йөри, кемнәр гомумән эштә, кемнәр ялда. Исәнлек телим һәммәгезгә дә. Матур иттереп эшләгез, матур иттереп ял итегез, юлларда хәвеф-хәтәр йөрегез. Һәм барчабызда шулай булыйк. Ничә яшь дип сорыйлар, миңа тиздән март айында 29 яшь тула. Бер елдан юбилей кичкенә генә. Шуңа күрә әлегә мин 29-ды тулмаган җегет. Илмира кая дип сорый, кунагыбыз Гөлфинә Илмира калды Казанда. Илмираның шулай бүген шәхси эшләре бар, ул шул эшләр белән шөгыльләнәм дип калды. Мин шулай үземнең эшләрем белән чыгып киттем юлга. Арча, Балтач якларына мин кайтып киләм хәзерге моментта. Привет диючеләр бар, привет, кемнәр әле килеп кушыла. Исәннәрмесез, мөхтәрәм подписчиклар, мөхтәрәм дуслар дип эндәшик инде. Кемнәр әйткәнемчә аңа гына килеп кушыла. Мин инде ачуланмагыз, яме сорауны кат-кат яңгыратамын. Кат-кат бер сүзне сөйләп бара бу дип әйтмәгез. Кемнәр карый бу вакытта эфирне нинди хезмәт вәкилләре дип сорыйм кабаттан. Менә мин ирекле шәхси эшмәкәр бүгенге көндә. Менә шуңа күрә мин эфирда утырырга вакытым бар. Сез нинди хезмәт вәкилләре бу вакытта эфирне карарга мөмкинлеге булган? Әлегә безнең җиңеп бара декретта утыручылар, аннан безнең пенсионерлар, аннары онып караучылар, совхоз директорлары, шәхси эш белән шөгыльләнүчеләр, төп эштә эшләп тә бүгенге менә хәзерге моментта буш ара килеп чыгып, шул вакытта күзәтүчеләр бар, эфирне, студентлар бар. Безнең өчен бер вакытта да вакыт кызганыч түгел дип язучылар бар. Безнең иҗатыбызга, безнең шәхесебезгә бер дә битараф булмаган тамашачылар дип кабул иттек. Тагын кемнәр бар монда? Тагын кемнәр карый бу вакытта эфирне? Элемтә нормальныймы? Теге бер нинди ниләр күрмәсәкәнләр күрмим. Монда вакыт миахыр син телефон кабаттан. Вакыттан уж связь алайык жалко. Телефоным тотмый, иптәшләр. В общем, әйдә булай тик, сезне инде азаплыйсы килми, üzülеп, мин сезнең белән сабалашам, соңрак бер тагында хәбәргә эфиргә керебез. Тагында бер сөйләшербез, ярыймы? Чөнки монда бесполезно. Мин юлда һәм монда хәбәр югалачак, эфир югалачак. Сау булып торыгыз. В общем, связьдә, хәбәрдә аралашып торырга насыйп булсын. Рәхмәт, мине караучылар, минем эфирне күзәтүчеләр. Һәммә барчагызга да хәерле, уңышлы көннәр, дуслар.